Узган елгы кырылыкка карамастан республикада тирлекчилик продуктларын җитештерүдә үсеш күзәтелә. Татарстанның үзеннән тыш кайбер башка төбәкләрендә азык-төлек белән тәэмин итү мөмкинлеге бар. Татарстан радиосының турыдан-туры эфирында шушы мәсьәләләр һәм шулай ук малларны кышлатуны нәтиҗәле тәмамлау, язгы ярминкәләрне оештыру, фермерларга, шәхси хуҗалыкларга грантлар бирү, субсидияләр түләү, дәүләтнең авыл хуҗалыгына бәйле башка программаларын үтәү юнәлешләре турында сүз барды. Тирлекчилек буенча министр урынбасары Ленар Гарипов авылда бизнесны башлап җибәрү һәм уңышлы дәвам итү буенча радио тыңлаучыларны борчыган сорауларга аңлатмалар бирде. Без дә аңа берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Хәерле иртә, Ленар Наилович. Республиканы тирлекчилек продуктлары белән тәэмин итүдә эшләр ничегрәк тора? 21 елны без süt җитештерү буенча 1,958,000 тонна süt саудык. Бу бөгенкендә 1%-ка үсеш белән 20 ел белән чагыштырганда 539,000 тонна ит җитештердек. Бу 2% үсеш 20 ел белән чагыштырганда. Шуңа күрә безнең süt белән дә, ит белән дә, йомырка белән бөгенкендә республикабыз үзебезне обеспечивый итә. Әле тагын обеспечивый итә түгел, без үзебездә җитештергән бу продукцияны тирә-юньдәге регионнарга да бөгенкендә күпмедер өлкәдә обеспечивый итәбез. Язгы ярминкәләр кайчан, кайсы мәйданчыкларда башлана? Ярминкәләребез безнең елда алып барыла бу эшләр. Безнең бөгенкендә Казан өлкәсендә булган ярминкәләр бөтен площадкалары шул ук кала, үзгәрешләр юк. 19 мартта бу эшләр башланып китә алла бирсә. Монда безнең үзебезнең республикабызда булган районнар бөтенсе катнаша. Монда свежий ит, свежий süt, любой продукция бөгенкендә бу ярминкәләргә алып киленә. Алар иртәнге уже 6-да 5-тә уже сатыла башлыйлар бу ярминкәләр эшли. И көндезге 11-ләргә 12-ләргә хатлык бу площадкалар эшләячәк. Безнең үзебезнең халкыбызга менә прилавкадан әлегенә суелган ит, әлегенә эшкәртелгән süt продукцияләрдә бөгенкендә, пожалуйста, любой продукцияны бөгенкендә мөмкинчелек була алырга. Малларны кышлатуны уңышлы башкарып чыгу өчен нинди мөмкинлекләр бар? Быел кышлау әзрәк авыррак булды да, потому что ни дип әйткәндә, бөгенкендә җәй көннәрендә эссе көннәр булды, азык-төлек әзерләү авыр булды. Һәрбер хуҗалыкларыбызга районнарга килгәндә, менә Азнакай районнары, Актаныш районнарында, Новошминский районнарында бунда азык-төлек бик авыр әзерләнде. Ул калган районнарда да әзерлек авыр булды инде. Шуңа да карамастан, ул районнар бөгенкендә азык-төлекне сатып алдылар, тел өлкәләрдән, Киров өлкәләреннән, Удмуртия, Самара өлкәләреннән азыклар сатып алынды. Шуның белән бөгенкендә безнең әле тагын бөгенгесе көндә 5 айлык запасыбыз бар. Кышлыкны без алла бирсә тигез чыгырга тиеш. Киләчәсе бу елларга да без үзебезгә зур максат куябыз. Азык-төлекне ел ярымлык 2 еллык запас белән әзерләргә үзебездә шушындый тараф тәэмин ителгән безнең шушы азык-төлекне тиешенчә сыйфатлы итеп әзерләү, киләсе елларда да уңышлы итеп эшләү. Фермерларга, шәхси хуҗалыкларга булышуда нинди дәүләт программалары гамәлгә? Дөрес әйтәсез, сез зур крупный инвесторлар кергәндә, авыл хуҗалыгында барыбер кичкенә фермалар буш калалар инде алар. Алар зур комплекслар төзиләр дә, ул комплексларда үзләре уже үз хайваннарын туплап, алар үзләре эшли башлый. Кичкенә комплекслар 200 башлык комплекслар, фермалар буш кала. Но монда да мөмкинчелек бар. Без авыл хуҗалыгында, авылларда эшләргә теләк белдерелгән кешеләргә любой грант системаларында бөгенкендә мөмкинчелек бар участвовать итәргә. Семейный ферма дигән системалар бар бөгенкендә. Грант системалар, агропрогресс, агростартап дигән прогресслар бар бөгенкендә. Ул яктан да без хайван алырга да, ферма төзергә дә мөмкинчелекләр бирәбез бөгенкендә. Шушы авылда теләк белдергән кеше кем бөгенкендә предпринимательский деятельностьләр белән, или коллективный фермерский хозяйстволар, или үз хуҗалыгын алып барылган кышкыртлык, итчелек, сөтчелек белән шөгыльләнгән кешегә любой тәкъдим белән бөгенкендә обращаться итәргә була. Үзенең эшкәртү сәнәгатендә ачып җибәрергә мөмкинчелек бар. Моны әйтеп уздым мин теге безнең республикабызда бөгенкендә 85 савым урыннар, суйгыч урыннар бар. Мәсәлән, комбинат дип әйтәбез инде рус телендә әйткәндә. Ул безнең районнарыбызда кайсы бер районнарда икешәр, кайсы бер районда өчәр комплекс. Монда алар шушындый ук системалар белән төзелгән. Пожалуйста, алар шушы комплексларга обращаться итәргә мөмкинчелек бар. Сөт эшкәртү цехлары ачырга мөмкинчелек бар. Пожалуйста, любой теләк белдергән кешегә бөгенкендә мөмкинчелекләр бар эшләргә. Ленар Наилович, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Ленар Гарипов белән әңгәмә карадыгыз.